Әтнә районының Иске Үҗем авылы тарихы Казан ханлыгы чорыннан мәгълүм. 1894 елда Мулла Фазыл Рәхмәтуллин акчасына 2 катлы мәчет һәм мәдрәсә ачылган була. Әмма башка дини белем учаклары кебек мәчет һәм мәдрәсә бинасының манарасын 1917 елда кисеп клуб ясыйлар. Шул елдан башлап авылда иман йорты юкка чыга. Тарихи хатаны төзәтеп, Иске Үҗем халкы искесе урынына өр-яңа мәчет төзеп куйды. Шушы көннәрдә иман йортын ачу тантанасы үткәрелде. Әтнә районында мәчетләр саны 36-га җитте дип авыл халкының шатлыгын уртаклашты мөфтинең мөхтәсибәтләр белән эшләү буенча киңәшчесе Равил хәзрәт Зөфәров. Иман йортын рәсми ачу чарасында элеккеге мөфти Госман хәзрәт Исхакый да катнашты. Авыл халкы Рамазан ай алдыннан үзләренә зур бүләк ясаган, ишекләре гел ачык булсын дип иң изге теләкләрен ирештерде. Рәсми ачу өлеше тәмамлангач, чарада катнашучылар тәкбир әйтеп мәчеткә юнәлде. Вәгазьләп алганнан соң өр-яңа мәчеттә өйлә намазы укылды. Четул инде авыл халкының шәһәрнең мәркәзе булып тора, һәр яклап. Яни кеше билимгә усавында баса, шунда җанына да рәхәтлек таба. Шунда әлхәмдүлилләh Раббысына юлны да таба, Аллаһның рәхмәтенә һәр яклап та шул Аллаһ йорты камил. Чөнки инде ул иң хәерле урыннарның берсе Аллаһ йорты. Аллаһ Тәала рәхмәтилә мәчеткә, намазга һәр атлаган адым сайын бер хәсәнәт язып куя. Әле Аллаһка шөкер, хәзрәтебез дә бик тырышып йөри. Аллаһ юшта яшьләребез кисен инде. Ие. Илләребезгә тынычлык бирсен, Аллаһ Тәгалә сугыш афәтләре бирмәсен, эслек ялаңгычлыкларны бирмәсен.